Яралай, яра. Ашарга берсе дә ярамый. Безнең өстә табышмаклар, аның табышмак Хөрмәтле кунаклар, безнең Иске Байсар авыл җирлеге өлкәннәре сезгә 12 төрле кабактан ризык һәм 8 композит ризык әзерләп алып төштеләр. Менә кабак, кабак Кабак кабы, кабакның менә балы да бар. Республикада һәм безнең районыбызда да традиция нигезендә беренче октябрьдан унысына кадәр Өлкәннәр ункөнлеге итеп билгеләп үтелә. Бу көннәрдә өлкәннәргә аеруча игътибар, мәрхәмәт күрсәтелә, төрле чаралар, очрашулар үткәрелә. Аларны борчыган сораулар, проблемалар өйрәнелеп, чишү юллары эзләнелә. Районда барлыгы 9451 пенсионер исәпләнә, картлык буенча пенсионерлар 8133, сугыш инвалидлары 11, тыл ветераннары 394, сугыштан кайткан сугышчыларның тол калган хатыннар саны 76, 90 яшьтән узган өлкәннәр 278, 80 яшьтән узган өлкәннәр 1598, 70 яшьтән узган өлкәннәр 1669, Сугыш чоры балалары 1691 кеше исәпләнә. Хөрмәтле ветераннар, инде ул сез безгә нигез салып калдырган район, элек-электән үзенең кәсебе булган, элек-электән ул авыл хуҗалыгы продукциясе җитештергән, элек-электән ул татарның тукланып яши торган төбәге булган. Матур итеп үзенең моңнарын, татар моңнарын, шагыйрьләрен, шагыйрәләрен биргән җирлек булган һәм шул традицияләргә тугры калып, район бүгенге көндә дә үзенең эшен алып бара, хезмәт итә. Рәхмәттән башка әйтәм, сезгә ниебез юк. Шулай киләчәктә дә бергә яшәргә язсын. Эшләргә дә кирәк, эшләгәч инде аның җимеше дә булырга тиеш. Җырлы да булырга тиеш, биюе дә, сәнгате дә булырга тиеш. Шулай булгач, Шушы юнәлештә без киләчәктә дә сезне, сезнең белән берлектә эшебезне алып барсак и. Исән булыгыз, сәламәт булыгыз, чирләмәгез, мынау пандемиядән исән-имин чыгарга и бергә сезнең белән. Берүк саклану чаралары күрегез, маскасыз йөрмәгез, кулларыгызны һәрвакыт сабын белән җуып торыгыз. Һәр өлкән яшьтәге кеше бары саклык чараларын күрергә тиеш. Исәнлек, саулык, сәламәтлек һәммәгезгә дә. Бәйрәм белән сезне тәмамлыйбыз. Луиза Тимошеев кызы ТАСС төзелүгә 100 ел истәлек билгесе белән бүләкләнә. Актаныш муниципаль районы башлыгының Мактау грамотасы белән бүләкләнә. Озак еллар җирлектә ветераннар советын җитәкләгәне, өлкәннәрнең мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәгәне һәм 75 яше тулу уңаеннан Олы Имән авылы ветераннар советы рәисе Фазуллин Фаиз Зәкәрия улы. Шулай ук район ветераннары тормышында актив катнашып, республикада районыбыз данын яклаганы, сәхнәдә чын күңелдән башкарылган югары осталыктагы чыгышлары өчен Мансуров Сәгыйть Рәхимҗан улы бүләкләнә. Кешеләргә рәхмәтләребезне белдерәбез, алдагы тормышта уңышлар, сәламәтлек телибез. Өлкәннәребез мәдәният йортларына җыелып, төрле мәдәни чаралар уздыралар. Район ветераннар советы оештырган һәр чарада алдынгы урын алалар. Җирлекнең һәр мәдәният йортында өлкәннәр вокале, Уразайда Асылташ вокаль ансамбле эшләп килә һәм алар районда үткән конкурста беренче урынны алдылар. Солисты, 82 яшьлек Кадрия апа Саматованы. Һәр елны сагынып, сагынып көтеп ала торган Өлкәннәр ункөнлеге тагын килеп җитте. Иминлек белән, күңелле генә итеп үткәреп җибәрергә язсын. Сезнең һәммәгезне дә шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Аллаһы Тәгалә биргән гомерләрне сәламәтлек белән, байлыкта, муллыкта, җан тынычлыгы белән, тормышыбыздан канәгать булып яшәргә, алдагы елларда да бу бәйрәмнәрне шулай бергәләп, шатланып үткәрергә насыйп булсын дигән теләгемне җиткерәм. Минем сезгә шушы трибунадан шушы авыруны булдырмый калу өчен үзегездән һәм үзебездән торган барлык саклану чараларын үз вакытында үтәп һәм аларны кулланып эшләсәгез иде. Ни өчен безнең шушы яшь чорында, 65 яшьтән югары булган кеше, апа-абыйлар арасында бу бик куркыныч. Чөнки бу чорда инде безнең апа кешеләребезнең иммунитетларының түбәнәюе һәм шул ук вакытта хроник булган авырулар, шикәр авыруы, эндокрин авырулар, йөрәк-кан тамырларының авыруы, аш кайнату системасындагы авыруларның булуы бу авыруның таралу һәм инде азагына аяныч хәлләргә дә китерергә мөмкин. Шуңа күрә инде һәрберебездә бу фикер саклану чараларын һәм бу инфекциянең үзебезнең арада булуын инкарь итеп, инкарь итмичә, үзебезгә куелган сәламәтлегебезне кайгыртып, уңай яктан карасагыз иде. Пленумнарны үткәреп барабыз. Менә беренче пленум безнең Кәскәй авыл җирлегендә үткән иде. Без аңа, хәтерлим, бик борчылып, зур эшләр алып барган идек, ләкин ул бик әйбәт үтте. Шуннан соң инде без үткәрә башладык аны. Башка җирлекләрдә, район РОВД ветеринар оешмасында да үткәрдек, аннан соң Әлемдә, Байсар, Бавадыда, Байсарда үткәрдек. Алар инде бу җирләрдә күчмә пленум үткән икән, димәк, монда эшнең яхшы куелуын күрсәтер инде. Аларда эш тәҗрибәсе бар. Менә Байсарда үткәнендә безнең күчмә пленум шундый фикергә килде, аларның эшен, алдынгы тәҗрибәсен хупларга дип. Һәм аларның ветеран оешмасы җитәкчеләренә инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ә быел инде үткәреп булмады, чөнки коронавирус эләктек бит инде. Без аны үткәрергә уйлаган идек. Уразай авыл җирлегендә, анда да бик зур эшләр эшләнә безнең ветеран оешмасы тарафыннан. Буыннан-буынга күчеп килгән, яраткан ризыкларының берсе булган кабактан пешерелгән төрле ризыкларны пропагандалау, татар халкының милли традициясен саклау, халкыбызның кулинария сәнгатенә тарту, кабактан төрле ризыклар пешерү рецептлары белән таныштыру иде. Чыннан да, бу максатына иреште бу конкурс. Санап китсәк, гөбәдия, бәлеш, кабак эчендә пешкән бәлеш, өчпочмак, мантый, бөккән, кыстыбый, кабак тәкәсе, коймак, тәбикмәк, шарлотка, ботка, икра, сок, торт, десерт, варенье, кабактан цукаты һәм кабак чәчәгеннән балга кадәр алып килгәннәр иде безнең уңган-булган хатын-кызларыбыз. Әйдәгез әле беребезне беребез алкышлап алыйк әле. Рәхмәтләр яусын сезгә бик зур итеп. 25 авыл җирлеге катнашты. Актаныш катнашмыйча калган, ни өчендер. Матур итеп, әйбәт итеп, яхшы итеп әзерләнгәннәрне бирегә чакырабыз. Уразай җирлеге, рәхим итегез. Актанышбаш авылы җирлеге күргәзмәсенә уңай бәя бирелгән. Өченче әзерләнә Сәфәр авылы җирлеге һәм Мәсәде авылы җирлеге. Рәхим итегез. Берәүсе күтәрелә. Һәм инде Байсар авылы җирлеге. Бик матур итеп Южныйдан килеп, Тукайга килеп чыкты җул. Безнең Тукайга бик матур итеп асфальт салдылар. Татарстанга шул тикле матур итеп асфальт салдылар. Ә шушы Татарстан белән Тукай арасында махсус ни санадым. Минем адым белән 120 адым, 120 адым тыкрык арасы. Чокырдагы бөтен сулар чап кешеләргә чәчеп китә. Асфальтны менә шул 120, 120 адым Нигә салып куйсыннар иде, пожалуйста. Монсы бер. Икенчесе, ныгытып үсеп куркыла өлкәннәр. Менә хәзер анда үскән чүп, анда үскән тигәнәк, кычыткан, монда халыкның йә халык үзе карарга тиеш, иптәшләр. Халык карарга тиеш моны, үзенең зияратын, үзенең каберен. Бик зур эш башкарылды, игътибар итсәгез, анда бик күп агач киселде. Һәм быелгысына менә ул чаганнарга гербицид сибелгән иде, һәм алар тагын үсеп чыктылар. Чаган агачын беләсез бит инде. Шуңа күрә моның буенча тагын безнең бүгенге көндә инде Илһам Сәлимҗанович сәламәтлек буенча ул китте. Шуңа күрә яңа җитәкче билгеләнгәч тә, анда инде өмәләр оештырып һәм инде үзара салымга анда быелга да куелган суммалар бар иде. Болар Ингель общның да контролендә, район җитәкчелеге хәбәрдар һәм чыннан да аны ялт иттереп куелачак менә эш процессында дип әйтеп китәсем килә инде. Без җиткерәчәкбез төзелеш бүлегенә дә, Ингель общка да, но ул алай калмаячак чыннан да. Безнең каршыдагы тыкрыктан үтәрлек түгел. Дөнья булгач, булсын дип әйтмим, Алла сакласын, пожары булырга мөмкин. Кереп булмый анда. Машина белән дә су җыела. Коммалар салып куйсалар да жарай инде, әнә шул теге урамнарны, ишегалларын карыйбыз дигән программага керетеп. Теге җирдә уже сәгать алтыдан соң чыгып булмый. Ничә куянны ашадылар? Балачагы ябыша, әле кичә генә бер олы кешегә ябышты. Күп булмаса да, акча бүленде һәм инде бу аучылык җәмгыятенә моның номерын да без авыл башлыклары аша җиткергән идек инде. Менә шушы этләр буенча информацияне авыл советларына хәбәр итәсез. Бөтен район буенча безнең билгеле бер җаваплы кешеләр инде группа белән килеп, Подлову собак дип атала инде ул, шушы этләрне аулап, Яр Чаллы шәһәренә приютка алып китергә тиеш булалар. Шуңа күрә вакытында авыл советларына шалтыратып әйтсәгез иде. Ә бит дөнья шундый матур үзе, каш җыермый гына карасаң. Һәрберебез өчен кояш чыга, һәрберебез өчен ата таң. Һәрберебез зур бәхеткә лаек, һәрберебез кеше лабаса. Яшәү шундый җиңел булыр иде, һәркем әгәр башка берәүнең дә кеше икәнлеген аңласа. Барыгызга да шушы ункөнлек кысаларында кадер-хөрмәт, игътибар күрүегезне телим. Һәм инде авыл башлыкларына зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Кичәге чарада бик матур итеп катнаштыгыз. Бүген бик матур итеп менә бу өстәлләр безнең авыл башлыклары тарафыннан оештырылган өлкәннәребезгә чын мәгънәсендә олы хөрмәт диеп кабул итсәгез иде. Өлкәннәр ункөнлеген бергәләп сезнең белән матур бәйрәм чаралары кысаларында, очрашулар кысаларында без бүген старт бирәбез. Мин теләр идем, барыгызның да актив булуын, үзегезнең иптәшләрегезне шулай ук шушы өлкәннәр ункөнлеге декадасында чараларга тартуыгызны, җирлекләрдә матур итеп шушы өлкәннәр декадасын үткәрүне һәм инде әйтәсе килә, сәламәт булып, инде алдагы елларда да бергә сезнең белән очрашып, ел дәвамында сезнең белән очрашып, матур итеп, бергәләп шушы Актанышыбызның, җирлегебезнең үсешенә барыбыз да үзебездән өлеш кертеп, матур итеп яшәргә.